Менә бу бина янына басып, бер сүз дәшмәсәм дә, күпләрегез безнең төшерү төркеменең кайсы илдә булуын шундук аңлап алыр ие. Финляндия, әлбәттә. Хельсинки шәһәре үзәгендәге 5 катлы ислам йорты ул. 1960 елда милләттәшләребезнең үз көчләре белән төзелә. Милләттәшләребез баштан ук киң фикер йөрткән оешманы тотарга кирәк, матди ягы да кайгыртылырга тиеш. Бинаның беренче 3 каты кирага, ягъни арендага бирелә. Шул рәвешле мөстәкыйль эшчәнлек алып барыла. Бездә бик күп бөтен татарлар, монда яшәгән татарлар ихтыяр яшиләр. Димәк, бездә айлык мааш түләнә. Җыештыручы канцлер имамга һәм дә малимәгә, 4 кешегә. Вәли Әхмәт Хаким беренче рәисебез һәм дә имамыбыз. Гөлтан ханым Бәдретдин диварга эленгән сурәтләр белән таныштыра. 1925 елда оешкан Финляндия Ислам җәмгыятенең төрле еллардагы җитәкчеләре. Гөлтан Бәдретдин җәмгыять белән инде 2нче ел рәислек итә. Оешма тарихында беренче хатын-кыз. Гомумән, һәрбер җитәкченең татар халкы үсешенә, милләтне саклап калуга керткән өлеше шиксез биредә. Без бит бик озак Финляндиядә торып яшәгән. Һәм безнең бераз менталитет та финнәрнеке кебек була. Яхшы әйберләр тапсак, Казандан да алабыз, каян гына алабыз үрнәк. Яхшы. Әмма билгеле, Казан бит безгә кибла кебек әйтергә кирәк. Ләкин дә мин бик борчылам татар теле өчен. Татар теле анда шактый. Безнең яшьләр дә яхшырак сөйли татарча. Яз башында Бөтен дөнья татарлар конгрессы, хатыннар конгрессын тәртипләгәннәр иде. Но без шул ук хотелда торабыз. Иртәнге чәйгә чыкканда бер татар сүз ишетмибез. Бөтен татарлар үзара урысча сөйлиләр. Әгәр дә әниләр, әтиләр үзләре сөйләмәсә татарча, балалар да сөйләмиләр. Без дә бөтен балаларга тырышабыз, беренче тел татар теле. Җәмгыять татар теле дәресләрен оештырган мөгаллим дә бар. 7 яшьтән 16 яшькә кадәр балалар атнага бер дәрес укыйлар. Әсбапларны да үзләре эшләгәннәр. Гөлтан ханымга кадәр җәмгыять белән рәислек иткән Атик Алиның өлеше зур бу хезмәттә. Китап татар мультфильм белән берлектә әзерләнә. Беренче сыйныфтан 6 сыйныфка һәм алар безгә моны әзерләп, кирилл графигында җибәреп, без шуннан моны үзебез латин графигына күчереп, һәм дә ахырына, һәр дәреслекнең ахырына үз сүзлек татар теленнән фин теленә контекст буенча ясап, финанс яктан без моны бөтенләй үзебез башкардык. Моннан тыш сүзләр дөньясы дигән җыентык. Анда 500 сүз кергән төрле темаларга, һәр рәсемгә татар, фин һәм инглиз телләрендә аңлатма бирелгән. 3 телгә тавышландырылган аерым мобиль кушымтасы да бар. Юнгыч, сөлге. Әле без моннан сайлыйбыз фин байрагын, ул шул ук әйберләрне, сүзләрне фин телендә. Монда димәк якынча 500 сүз. Һәм безнең тәҗрибәбез һәм аңлавыбыз буенча бу дине булса, бу бар iPhone диендә һәм Android-та табыла. Димәк, бала әйтеп була бер, бәлки инде 3 яшеннән башлап үз телебезне өйрәнә ала. Финляндия татар җәмгыятендә ана теле һәм дин аерылгысыз. Балаларга ислам нигезләрен укыту өчен Сәлам ислам сукмагы дигән дәреслектә эшләгәннәр. Фин мәктәпләрендә ислам динен укытыр өчен 6 сыйныфлык дәреслекләр чыгардылар һәм дә дәреслекләргә хукукларны татар теленә тәрҗемә итәр өчен сатып алган идек һәм дә бу бер еллык нәшер ителде. Моны безнең Рамил хәзрәт Беляев фин телендә булган текстны татар теленә тәрҗемә итте. Туганнар кебек яшибез. Бер гасыр элек бирегә килеп урнашкан татарларның нәсел дәвамчылары бит без, ди Гөлтан ханым. Финляндиядә күбесе бит инде мишәр татарлары монда. Но минем әби бабайларым Актук якларыннан килгәннәр. Әниемнең ягы инде мең сигез йөз сиксәненче елларда килгән. Әтиемнең гаиләсе, әтием үзе 7 яшендә иде монда килгән вакытта. Мең тугыз йөз егерме икенче елларда килделәр алар. Без 4 кыз, үземнең 3 кызым бар. Бер Дамла исемле оныгым бар, кыз бәбәй, 2 яшендә. Тормыш иптәшем Рафик, аның да әби бабайлары Актуктан. Мин үзем экономия бүлемен, эконом бүлеген бетереп, университет дипломым бар. Төрле телләр сөйли беләм. Ничә телдә сөйләшә беләсез? Бер 6-7 бәлки булыр. Аралашып яшиләр, төрле чаралар оештырыла. Шуларның берсен үзебезгә күрү мөмкинлеге дә туды. Ул 2 атнага бер оештырылучы 60 яшьтән соң өлкән буынның җыелышы. Хәл-әхвәл белешү, борчыган сорауларны уртага салып сөйләшеп, чыгу юлын табу, нәтиҗәләр ясау, чәй мәҗлесе. Аның барысын оешманың оста куллы ханымнары әзерли. Татарлар Ярвемпәдән, Тампере шәһәрләреннән киләләр. Нәрмин белән Айтан ханым Хельсинкидан 15 чакрымдагы Эспоа шәһәрендә яшиләр. Әтиләре Түбән Новгород өлкәсенең Актук авылыннан, Казанда укыган. Әниләре Бөгелмә өязеннән. Ишбуби мәдрәсәсен тәмамлап Актукка укытырга җибәрелә. Шунда алар кавышалар, балалары туа, гомерле булмый, 2 яшендә үлә. Әти-әниләре бераз Төркиядә яши, аннан сәүдә эшләре белән Финляндиягә күченәләр. 15 ел көттереп, 1933 елда игезәк кызлары Нәрмин белән Айтән Җамалетдиновалар туа. Бүген аларга 86 яшь. Әлбәттә, Тампереда башладык бу халык мәктәбен инде. Аннан соң күчтек Ярвемпәгә. Аннан инде мин теге кердем банкага эшкә. Мин банкада 30 ел эшләдем. 20 яшендә иргә чыктым. Но аннан 21 яшендә беренче балам булды да. Әти-әни туган якларын сагынып яшәделәр. Гаиләбездә милли гореф-гадәт, йолалар сакланылды. Тел иң беренче урында булды, ди алар. Өйдә һәрвакыт татарча сөйләдек. Анда бер нәрсә юк иде, шундый ярамый сөйләргә дә. Аннан мәктәптә финчә өйрәндек. Әни хәлфә иде, әни өйрәтте баштан бар, баштан башлап. Аннан бездә курсалар иде, Ярвемпәдә дә иде курсалар. Тагын бер әңгәмәдәшебез Зәкия ханым, 85 яшь, әти-әниләре Түбән Новгород өлкәсеннән. Әти килә аннан ары монда Фингә дә, әни тора өйләнеп, әбәебезнең анда йортында эшләп, 5 елда, аннан 25 елны ул килә Фингә паспорт белән, калдык трен белән, поезд белән. Чөнки ул вакытта киселде, юллар киселде, 1925. Әни шул бәхете бер көн соңлаган булса иде, без тумаган булыр идек. 5 бала үсәләр. Зәкия ханым сатучы булып эшли. Буш вакытлары шушы татар оешмасында уза. Икенче йортыбыз бит монда, ди ул. Татарлык миңа бик кирәкле һәм мин үземне бик тәкәббер тоямын, мин татар диеп. Гомумән, биредә һәр кеше бу исемне горур йөртә. Ул хисне киләсе буыннарда да тәрбияли. Дәвам итәрбез. Гөлия Садыйкова, татарлар, Хельсинки, Финляндия.